Саламхагыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыздың қонағы Башкортостан Фәндәр Академия президенты Әлфис Гаязов. Әлфис Фәнович, саламхагыз. Саламхагыз. Шулай итеп, бүген бүтін ил Конституцияга төзәтмәләр индерү буенча тавыш бирә. Һәм бuna һез үзегезнең фикерегезне белдердегез әле бу төзәтмәләр буенча. Бuna ошо эштер үтүп кеткесте барага дип планда тотам. Демәк, бездән һуң һез тавыш бирергә юл тотаһыгыз. Шулай итеп, төзәтмәләргә тәкъдимдәр йыйган сакта иң тәүдә үк Конституциянең преамбулаһына фәнни техник кыланыштар дигән аерым һүзне индереп ибәргә дигән тәкъдим булгайны. Әмма ул хупланманы, был насармы, яхшымы, ни өчен хупланманы? Мен буны яхшыла насар дип әйтмәсенем, чөнки Конституция ул бик зур документ. Ул документтың исендә бөтен якта, бөтен дөньяның бөтен ягында карап бетереп булмый. Әгәр инде бөтен якта карап бетерүлек булгасы, ул төп законда булмас иде. Башка менә дөньяның төрле булган башка юнәлештәре, ул башка төрле законнарда үзенең орнын таба. Шулай булгас, иң беренче һүздә үк безнең Ямгият фән казаныштарына таянып барырга тиеш дип әйтү минем уемча дөрес булмас инде. Ничек кенә булса ла, оннан фән һүзе кергән осракта ла, кирмәгән осракта ла бөтен илдең үсеше ул фән менән бәйләнгәне анык күренә. Һәм минем уемча бу кирәк пункт булмагандыр. Шуңа күрә аны хуплап та сыкманалар. Демәк, әгәр дә ил үсеше икән, ул тап фәнгә таяна, шулай бит инде, фәнни тикшеренүләргә. Бuna икътисади үсешеле, сәяси үсешеле, улар бит инде ниндидер теорияларга, ниндидер уйлап сыгарылган һәм шул ук вакытта менә безнең гамәлгә, практикага ничектер таянган эштәрде анализлап барыла. Шулай булгас, минем уемча, ул һәр вакытта ла шулай булды һәм булачак. Фән бuna Конституцияның да, башка төрле законнарның да һәр бер пунктында ярылып ятыр. Тиеш түгелдер бәлки, күренүе, оның булуы сынап та дөрес. Демәк, без бүген икътисади үсеш, я булмаһа сәяси ниндидер үзара мөнәсәбәттәр башка илдәр менән һәм документларның илебезнең төп законның башка документлардан өстенлеге турында һүз алып барабыз икән. Демәк, без тап ошо фәнни казаныштарга, фәнни тикшеренүләргә таянабыз. Шулай бит инде. Шулай, сынап та шулай, чөнки бөтен дөнья тәҗрибәһе бар бит әле. Бөтен дөньяла, бөтен үсешкән илләр, улар үзләренең законнарын иң беренче орынга куялар һәм ошо законнарга таянып, инде башка законнар менән ниндидер мөнәсәбәт киенәләр. Шулай булгас, бул минем уемча бик дөрес куелган һорау һәм уны сынап та безнең халык дөрес аңлар дип уйлыйм. Шулай да, әгәр дә айрым төзәтмәләр юк икән, фән буенча, демәк, алдагы булган төп положениелар үзгәрешсез кала беренчедән, икенчедән фән төбәк һәм үзәк арасындагы мөнәсәбәтләрдә ничек көйләнә? Кем курсалай, кем җавап бирә фәннең үсеше өчен? Бунда менә нимә әйтер инем? Беренче менә бу иң башында язылган пунктларда әйтеп үтелә бит инде, безнең ил, безнең дәүләт ул социаль ориентацияле дәүләт дип аталган. Социаль ориентацияле дәүләт инде ул ысынлап та иҗтимагый фәннәргә һәм беренчедән менә ошо теорияларга ниндидер безнең ил өчен генә, бөтен дөнья өчен хас булган шул осракта ук кирәк булган ниндидер юнәлешләргә таянып килә. Шулай булгас, менә монда инде һәр вакытта ла без әйтәбез, бuna ошо эштәр улар фән аша һәм фәнде безнең бuna дөйем алганда илдең үсешенең планлаштырган сакта, ниндидер концепциялар төзегән сакта, менә ошо кыланышлар үзенең урынын таба. Фәндә икенче ягы бар. Фәндә бит әле идара итәргә кирәк фән менән. Менә бу идара эшләрендә инде концепциялар гына түгел, башка документларда язылган безнең фән үсеше ул дәүләт ягыннан
һәм был осракта инде федераль үҙәк ягыннан һәм төбәктәр ягыннан бер дүйім идаралыкта булырга тиеш дип язылган. Совместное видение була инде был Русалатов әйткәндә. Һәм был инде нимәне аңлата инде? Был фән үстерү, фәнге финанслау, ул бер яктан караганда дәүләт эше, икенче яктан караганда инде региондарга, төбәктәргә был эштә катнашырга зур иркенлек бирелә. Традицион карашта яшәп килә. Бына фәндә булган фундаменталь тикшеренүләр, улар инде күбенчә ысынлап та федераль үзәккә кагыла. Федераль үзәк ягыннан ниндәйдер һөҗүмтәләр ясала, регуляторный функция итеп регулировать дип киләләр. Инде төбәк ягына килгәндә, төбәктә инде фәндең гамәли, практик булган яктары бик күп. Бул прикладный исследование дип атала. Улар инде бына ошо төбәк өчен актуаль булган, ошо төбәк өчен кирәк булган тикшеренүләр һәм бу тикшеренүләрдә инде ысынлап та төбәктәр көтеп ала. Шулай булгас, менә нимә әйтер идем инде, бүгенге көндә фәнде ике яклап, фундаменталь ягыннан, олы дәүләт ягыннан, прикладной һәм менә ошо гамәли тикшеренүләр ягыннан федераль күләм һәм шул ук вакытта төбәк ягыннан да финанслау каралган һәм аны идара итү дә каралган. Шулай булгас, монда бернинди дә капма-каршылык юк һәм бул капма-каршылыкның юклыгы инде менә безнең фәнде төрле яктан үсешенә тәэмин итәргә мөмкинлек бирә. Шулай итеп, димәк, фән бүген дәүләт тарафынан айрым ярдәм, ниндидер курсалау тоеп килә. Туйып килә, ысынлап та бит инде менә ошо ук фәннәр академияһы булу, Россия фәннәр академияһы булу, шуннан отраслевой академия дип атайбыз инде, төрле юнәлешләрдән беренче академия бар. Һәм инде алга киткән, үсешкән региондар өчен, менә безнең Башкортстан, күрше Татарстан һәм Якут Саха Республикасы, Чечен Республикасы өчен инде ул үзләренең региональ академияһы булу һәм уны булдыру һәм аны курсалап килү, ул ысынлап та фәнгә булган игътибарда күрсәтә һәм менә ошо курсалау аругына һөҗүмтеләргә алып килә. Бұл осракта без мугаенда Башкортстан башлыгы грантына лайык булган яшь галимдарды ла искә алып үтәргә тиешбез. Моны искә алмай булмай, чөнки бына безнең регионда, ул тап безнең регионда гына бик һәйбәт, бик матур, бик һөҗүмтәле алып барган тикшеренүләр, яшьтәр инде 37 яшькә тиклем, улар бүген бына ошондый мөмкинчелек барлыгын беләләр һәм 30 яшь безнең галим миллион һумлык грантка, һәр бере миллион һумлык грантка ия булырга мөмкинчелек бар. Бул инде ошо ук менә төбәк ягыннан, безнең төбәк игътибарда күрһәтә һәм бу игътибар берничә ел тарафыннан, менә берничә ел рәтеннән безнең булып килә торган бик матур традицияга әйләнеп килә инде. Ысынлап та яшьләргә шундай игътибар бирелә һәм ниндидер уларга үсешкә стимул да булып тора, шулай бит инде. Стимул, бик һәйбәт стимул дип әйтергә. Педагогия фәннәре докторы буларак, мугаенда һеҙгә был яңы төҙәтмәләрдә илһөйәрлек, яшь буында илһөйәрлек рухында тәрбиәләүгә булган төҙәтмәләр игътибарыгыҙҙа алган да, шул йәһәттә һеҙҙең фекерҙе белгеһе килә. Ысынлап та biz ул темага бик күп һөйләп килдек, йылдар буена һөйләй торганлык, тистә йылдар буена һөйләп килә торганлык, илһөйәрлек, патриотизм дип атайбыз бит инде. Ул ысынлап та булырга тиеш, һәрбер кешенең канында, эсендә, бауырында була торган һәм булырга тиешле сифат дип әйтер идем. Тик шуны әйтеп үтәм, был сифатты тәрбияләү ул һүз белән генә булырга тиеш түгел. Был беренчедән менә илебезнең бөеклеген күрсәтү ягыннан булырга тиеш. Тарихыбызның бынамын дигән, башка халыктар менән бер рәттән бара торган, бәлки күп кенә осракта алга киткәнлеген күрсәтә торган һәм казаныштарыбызның мисалдар булырга тиеш, казаныштар күрсәтә белергә тиешбез. Менә ошоны күрсәтә белмәенчә, ысынлап та ул әллә ни илһөйәрлек тәрбияләп булыр дип уйламаем. Бына Конституция тарафынан оның ошо эштең беренче урынга куелуы инде ысынлап та бездә алга барырга кирәклеге, менә ошо эште эшләгән сакта нимәләр эшләргә, нимәнән сыгып эшләргә, нинди идеологиянан, матур идеология, бunda теге без белгән идеология түгел, нимәнән сыгып эшләргә кирәк, менә ошо турыда әйтелгән. Бұл беренче. Икенче инде тагы әйтеп үтер инде, менә ошо үзгәрешләр арасында гаилә кыйммәтләре турында бик күп әйтелгән. Ысынлап та бүгенге көндә бит нимә генә юк хәзер.
Гаилә, без белгән гаилә ул ир егет менән катын кыз арасында булган мөхәббәт һәм ошо мөхәббәттең җимештәре балалар турында сүз бара. Һәм ошо балаларны безнең илгә яраклы, безнең үзебезнең рухка яраклы тәрбияләү турында сүз бара. Бuna ошо традицион кыйммәттәр калырга тиеш һәм ошо традицион кыйммәттәрнең булуы һәм калуы турында Конституцияга кадаклап әйтеп кую ул бик дөрес. Бuna минем уемча, бuna ошо бик отышлы яктарының бере менә бу үзгәрешләрдән һәм без аны ысынлап та хуплап сагышыгыз бик һәйбәт булыр. Тагы да бер нимә, безнең илебез ысынлап та күп кенә төбәкләрдән тора һәм һәрбер төбәктең үзенчәлеге бар. Үзенчәлек ул матурлык ягыннан да, икътисад ягыннан да, сәясәт ягыннан да, кешеләр тарафыннан да, кешеләр ягыннан да күренеп тора. Шулай булгас, безнең ил бер бүтән булырга тиеш. Бер бүтән һәм бер кемдә bir касанда аны ошо ердә бирегез, ошо ербездә кетип әйтергә тиеш түгел. Ысынлап та үзебезнең еребезне хакларга тиешбез һәм үзебезнең еребезне бер бүтән итеп кабул итәргә тиешбез. Шулай булган осракта инде мин әйтәм инде, бuna ошо илһәрлек тәрбияләү ул ысынлап та бер зур гына этеш алыр инде. Бик матур итеп алга китергә мөмкинчелек алыр инде. Был буаттар буена шулай килгән, шулай бит илебезнең бүтәнлеген хаклау, яклау һәм уның киләсәген бары тик бuna ошо бүтәнлектә һәм бердәмлектә күрә шулай бит инде. Ысынлап та бу бик матур халыктың эске уй фикере, эске бер ниндидер торышы дип әйтермен. Менә ошо торыш бит инде ысынлап та үзенең саглашын таба менә безнең төп документта. Тамашачыларга нинди әйтә теләкләрегез бар? Беренчедән мин исәнлек һаулык теләр идем, чөнки бик кызык кына хәлләрдә калдык бит инде, яшәп ятабыз. Бер дә күңел төшенкелегенә бирешмәенчә алга барырга кирәк дип уйлыйм. Ысынлап та илебез матур, алга куйган планнарыбыз бик зур һәм улар ысынлап та кешеләр өчен минем уемча бик ятыш булырга тиеш. Шулай булгас, без алга барып, куркмаенча алга карап яшәргә тиешбез. Шул. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, һеҙгә Башҡортостан Фәндәр Академия президенты Әлфис Ғаязовман әңгәмә тәҡдим иттек. Ә бөгөн һайлау участкалары көн дауамында эшләй. Киске 2-гә тиклем Конституцияға төҙәтмәләр буйынса үҙ фекерегеҙҙе белдерегеҙгә ашығығыҙ. Был һеҙҙең хоҡуҡ.